Булат, кара әле. Минем сиңа ике яңалыгым бар. Берсе начар, берсе яхшы. Начарыннан башла. Начарыннан башлыйм. Яңа сезонда тәмле көрәш тапшыруын мин алып барачакмын. Әһә. Яхшысы инде инде. Яхшысы беренче тапшыруга мин сине чакырачакмын, Булат. Шуңа күрә килем. Димәк, BMTV телеканалында тәмле көрәшнең яңа сезонында яңа алып баручы белән мөгаен карагыз. Һәр бер хуҗабикәнең үз сыры, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл. Палитра белән уйна. Яңалык эзле. Үз линияңны сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара. Ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.